Ихтибар балалар Башкортостанда профилактика акция старт алды. Ол кискәйдәрдә юл фаҗигаләреннән искәртү максатыннан оештырыла. Барыһы тураһында ентекле Башкортостанның юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясе хезмәтенең өлкән инспекторы Ленар Зиннуров менән әңгәмәләшәбез. Хәерле иртә, Ленар Шамилова. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Ничек килеп иттегез? Бүген Өфөлә юлдар тынысмы? Юллар тыныч, Аллага шөкер. Иртән йөргән кешегә бөтен юллар да ачык. Ысынлап та рәхәтләнеп елдереп киләбез һәм яйгы каникуллар башланырга тора һәм шуңайдан игътибар балалар профилактик акциясе старт алды. Оның үзенчәлекләре турында һөйләгез. Игътибар балалар безнең каникуллар башланыр алдыннан үткәрелә торган профилактик чара. Монда инде без bütün дип әйтергә кирәк юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясе полиция хезмәткәрләре белән берлектә мәгариф министрлыгы укытучылар белән берлектә балаларга юл кагыйдәләрен исләренә төшереп, аларга җәйге вакытта ничек итеп дөрес итеп юлларда йөрергә юл кагыйдәләрен исләренә төшерәбез. Һәм мин белүемсә, был сара квартал һайын үткәрелеп тора һәм буга тиклем нинди һөҗүмтәләр бирде бу акция? Безнең шушы профилактик чаралар, алар үзенең уңай һөҗүмтәләрен биреп тора, чөнки статистика күз салганда безнең аварияларның саны балалар белән бәйле кәмеде, травмалар алган балаларның саны да кәмде, ләкин кызганычка каршы бүгенге көндә һәлак булган 5 бала бар инде, алар олы водительләр дип әйтергә кирәк инде гаибе белән һәлак булдылар, алар пассажир булдылар инде. Шуңа күрә без иң беренче чиратта балаларның үзләрендә юл кагыйдәләрен дөрес итеп куллану һәм дә җиренә җиткереп үтүен телибез. Һәм аслап та шурында ошо балалар менән бәйле әлеге вакытта бик күп самокаттар барлыкка килде. Урамга сыккан самокатта елдерәләр генә балалар һәм улар катнашканда авариялар күп теркәлгән. Быел күз салсак инде статистикага Башкортстан Республикасы территориясендә 20дән ашы алар белән бәйле юл авариясе теркәлде. 20 кеше төрле травма алды һәм дә инде алар белән шушы игътибар балалар, юлда балалар акциясе вакытында эш алып барылачак. Һәм миндә юлдарда еш кына күргәнем бар. Мәсәлән, бер самокатта бер түгел 2 кеше, хатта 3 кеше вакытында йөри. Уларга карата ниндәй административ штраф алынасак? Чынлап та бу күренеш бик еш очрый. Бу вакытта инде әгәр дә самокатта 2 кеше басып йөргәнен күрсәк, бу юл кагыйдәсен бузган кулланучы дип әйтегәндә водительгә штраф 800 сум языла. Бу бигрәк тә инде икәү басып йөрү һәм дә инде юлны дөрес кисеп чыкмау һәм дә тизлекне арттырган чиракта бу шушы күпләп каралган юл кагыйдәләрен бузган өчен шушы штраф күләме бар. Әгәр дә алар шул ук вакытта ишкән килеш булсалар, аларга 1500 штраф языла. Һәм дә әгәр дә инде водитель таныклыгы булса, хәтта 30 мең дә штраф язылырга мөмкин. Бuna бит. Атайларга бигрәк тә ихтият итәргә кирәк, чөнки шундай сорактар бар, улы менән атаһы бергә бер самокатта китеп барган. Булар күргәнез бар һәм ошо самокаттар, велосипедтар, мотоциклларда йөрүчеләр өчен ниндәй кагыйдәләрдә улар ихтият итәргә тиеш? Электросамокат турында әле сүз алып барганда, моно колеса Segway аларга бик популярлашты бит инде. Иң беренче чиратта аларга билгеле булган урыннарда гына йөрүгә. Юлны кисеп чыкканда җыяу чыгарга, тизлекне арттырмаска, әле әйтеп киткәнебезчә бит инде икәү йөрмәскә. Бу бик чөнки авыр маневр дип әйтегәндә, аны булдырырга һәм дә аны йөртер өчен инде дә булса тәҗрибә кирәк. Калган чиракларда зур юлларга чыкмаска, паркларда йөргәндә, мәсәлән, җәяүләр күп булган җирдә җәяүләрнең приоритеты бар. Алар вело дип әйтергә кирәк инде, юлларда гына йөрергә тиешләр. Һәм дә инде магистраль һәм дә теләсә кайда калдырып китмәскә тиешләр. Шушындый урыннарда, үзләренә махсус булган урыннарда гына алар парковкада калдырырга тиешләр шушы транспортны. Һәм шулай ук автобелгечләр әйтүенсә, уларда яктыртыусы фликердар булырга тиеш һәм шуларның әһәмияте турында һөйләп үтеп китегез әле.
Яктырткыч элементлар жеүлдән башлап, шушы самокатта йөргән кешеләргә махсус рәвештә булырга тиеш. Чөнки электросамокатта аның бары ут яктырткычлары бар. Аны йөртүче дип әйтергә кирәк, водительдә яктырткыч элемент, предмет булырга тиеш. Бүгенге вакытта инде без шушы игътибар юлда балалар акциясе вакытында мәктәпләрдә йөргәндә, балалар бакчаларында булганда балаларга бирергә тырышабыз үзебезнең шушы профилактик чараларда. Чөнки иң беренче чиратта юлда балалар күренеп торырга тиешләр инде. Бу статистика буенча да һәм дә инде тикшерүләр буенча да яктырткыч элементның файдасы бар. Водитель аны 300 метр дип әйтергә кирәк, килеп җитәрәк аны күрәчәк. Һәм ошо орында балалар менән бәйле тагы бер транспорт ул да булһа, мотоцикл, чөнки каникул башлану менән күп кенә балалар авылларга кайталар, онда уларда яраткан мотоциклы көтә. Без бала сакта үзебез дә мотоциклларда йөри торган, әмма уларның яшәюе күп кенә аварияларга барлыкка килүе хакында статистика күрәбез һәм ошо вакытта, әгәр дә балалар мотоциклда йөрһә, яуаплылык кемдә буласак? Бала кешеләме, әллә ата-әсәдәме? Сорауыгыз бик дөрес һәм урынлы дип әйтергә кирәк, чөнки 2024 елда шушы аварияларның саны кискен рәвештә күбәеп киттеләр. Безнең инде яшь үсмерләр водитель буларак үзләрен күп күрсәтә башладылар. Без аның белән эш алып барабыз. Менә уку елы бетеп килә, ата-аналар әйбәт оценкалар өчен аларга мотобайклар алып бирәләр, мототранспорт, мопед алып бирә башладылар бит инде. Балаларның тәҗрибәсе юк. Алар водитель таныклыгы курсларын үтмәгәннәр бит инде. Шуңа күрә аларга бик авыр шушы кискен рәвештә водитель шушы транспортта утырып йөрү. Ата-аналар алып бирәләр дә һәм алар специально дип әйтергә кирәк урында гына йөрер дип. Юк, үсмерләр алар үзләрен күрсәтер өчен алар бары зур юлга чыгачак, бары тизлекне арттырачаклар. Менә шушы вакытта әгәр дә алар зур юлга чыгып, хәтта шушы мотобайк турында гына сүз алып барсак, спорт инвентарь дип әйтергә кирәк. Алар регистрациягә куелмый, алар өчен водитель таныклыгы кирәкми, әмма ләкин әйтергә кирәк, шул вакытта әгәр дә аларны юлда инспектор туктатса, ата-анага карата штраф язылып биреләчәк. Монда штрафның күләме зур һәм 15 меңнән 30 меңгә тиклем языла. Аны хәтергә төшереп үтәйек, мотоциклга ничә яшьтән утырырга мөмкин һәм скутерга һәм нимә менән айырма? Әйтергә кирәк, водитель таныклыгы 18, укый башларга мөмкин 16 яшьтән. Алар өчен аерым мопед М категориясе бирелә 16 яшьтән. Мопедка утырыр өчен шушы водитель таныклыгы алырга мөмкин. Шуңа күрә ата-аналар шуның турында уйланырга тиешләр. Инде велосипедтан дип әйтергә кирәк, алар инде балалар бакчасыннан утырып йөрүгә мөмкиннәр, ата-аналар кырында йөрүгә мөмкиннәр һәм үсә төшә дип әйтергә самокат. Самокат 7 яшьтән йөртергә мөмкин, ләкин ата-аналар кырында гына. Мототранспортның исәпкә алсак бит инде мопедтар әйтүемчә 16 яшьтән, мотоцикллар 50 кубтан да көчлерәк мотоцикллар, алар 18 яшьтән генә кулланырга мөмкиннәр.